шак катмалы нәрсәләр булган ул дәүләтнең яшәү чорында. Әмма шуны да әйтик, Алтын Урда цивилизациясы дибез икән, әйме? Әле без аны Алтын Урданы ничектер 200 ел күпме яшәгән? 1236, 1336, 1436. Ягъни 200 елдан да кимрәк вакыт яшәгән ул дәүләт. Дәүләт бит барлыкка килә 1236да түгел, 1260-70 елларда тулысынча мөстәкыйльлек ала инде теге монголларның башкаласыннан, Бөек Кааннан. 15-нче гасырның башында ул практически таркалып бетә диярлек. Вот. Без менә шу 200 елны һаман целиком күз алдына китерәбез. Целиком. Аның бар бит һәр нәрсәнең туган вакыты, яшәгән вакыты, үлгән вакыты. Ягъни Алтын Урда өчен бу менә шул 1236дан башлап 1270 елларга тикле. Ул бит без белгән Алтын Урда түгел. Шәһәрләр барлыкка гына килә башлый, һөнәрчелек шулай ук уйыша гына башлый, әйме төрле идара системасы, налоглар системасы формалаша. Аннан соң менә инде 13-нче гасырның ахырыннан 14-нче гасыр 1400 дип, 1300 фәләнче еллар дип карарга да була. Үсеш. Безнең цивилизация дигән нәрсә менә шушы чорга туры килә. Цивилизация дигән нәрсә практически ике ханның идара итү чорына туры килә. Берсе аның Үзбәк хан 1312 елдан 1342 елга тикле 30 ел буламы? Ул идара итә Үзбәк хан. Үзбәк ханнан соң Җанибәк. Ул 1342-дән 1356, по-моему, 15 ел. Вот, аннан соң башлана вакханалия. Ягъни Алтын Урданың таркалуы Җанибәктән соң. Үзе генә теге замятня дигән нәрсә бар бит, великая, әйме. 20 ел içinde 25 хан алмашынган икән, монда инде үсеш турында сөйләү мөмкин түгел. Сугыш та сугыш. Үтереш тә үтереш. Халыкны гына түгел. Күпме кешене кыралар, күпме кешене түгел. Туганнар бер-берсен үтерә бит. Үзбәктән калган Җанибәк үзенең бөтен теге соперникларын демәсәң туганнарын үтертеп бетерә, кырып бетерә. Аннан соң тагын китә менә шулай. Ул кошмар. Менә бу цивилизация дигән чор бик кыска вакытны үз иченә ала дип әйтмәкче булам мин. Ягъни Алтын Урданың тарихын өйрәнергә кирәк ниндидер диалектика буенча, динамика. Динамика. Башлангыч чор, иң нык период расцвета и период падения. Менә бу недән соң инде Җанибәктән соң башлана период падения. Бераз туктамыш тынычландырып тора, әмма ул да бит һаман менә электә шулай булгандыр, хәзер дә шулай, инде ул тәхет өчен көрәшәйме? Хәзергесен без белмибез генә подковерный борьбаларны, соңыннан өйрәнә башларлар. Аларның документлар күбрәк, элеккегә караганда да. Менә мондый нәрсә замятня дигән болганчык еллар ахыр чиктә Алтын Урданың таркалуына китерә. Без менә кем Алтын Урданы күпкә шиеп мактый, әйме шушы ике чорны гына күз алдына китерә дә, шуны гына өйрәнә дә, вот ничек әйбәт булган дип идеал
идеальный дәүләт килеп чыга беренче карашка. Һәм мин инде ул чырларга бүреп карамыйм, менә сәүдәне, допустим, һөнәрчелекне, әйме, аларның күбесе шул 13-нче гасырның ахыры һәм 14-нче гасырның беренче яртысына туры килә. Цивилизация дигән нәрсә без. Һөнәрчелек дигәннән. Гадәттә экономиканы бит башлыйлар һөнәрчелектән, әйме. Аягына түгел, экономиканы башлыйлар икътисад тарихын, авыл хуҗалыгыннан. Чөнки урта гасырларда һөнәрчелек түгел, авыл хуҗалыгы өстенлек иткән. Халыкның күбесе бит шәһәрләрдә түгел, авылларда яшәгән инде. Авылларда. Монда, игенчелек, допустим. Игенчелекнең төп үзәкләре кайда? Болгар. Электә дан шөһрәт яулаган иде ул. Шул игенчелек өлкәсендә инде. Әйткән идем бит, үзләреннән калган икмәкне сатканнар алар, урыска чыгарганнар, көньякка сатканнар дип. Хәзер дә шул дәвам итә. Ягъни житница сарая дип карыйлар инде Болгарга. Башка өлкәләрдә дә үскән инде, үзенә күрә, менә бу Кавказ алды территориялар, бик уңдырышлы җирләр булган бит инде. Моны ни өчен әйтәм, халыкның күпчелеге безнең якларда әлбәттә игенчелек белән шөгыльләнгәннәр һәм соңыннан игенчелек продукциясе ул сәүдәгә киткән, экспортка киткән. Экспортка. Экспорт дип мин Болгардан сарайга сатуны гына әйтмим. Сарай башкала инде, ике башкала. Сарайдан тагын дальше китәр ул. Безнең Болгар икмәге Италияга, Урта Азияга. Терлекчелек белән шөгыльләнгән безнең тирәләр. Менә әйтәм инде, элекеге Болгар җирләре. Әмма терлекчелек буенча беренче урынны әлбәттә алып тора дала халкы. Дала халкы, кыпчаклар ул вакытта. Кыпчаклар. Сарай, ике сарай тирәсендә дә шул Әстерхан тирәсендә дала битендә дә далада кыпчаклар. Аларның бик зур көтүлекләре була. Көтүлекләре һәм алар инде итмай белән дә, сөт белән дә, җом белән дә тәэмин итеп торалар элитаны, сәүдәгәрләрне. Шулай ук төрле илләргә чыгаралар итен майын һәм башкасын. Һөнәрчелеккә килгәндә, монда карарга кирәк. Беренче чиратта, әлбәттә, электә хәзер дә әйткән бар иде, икътисадның нигезен тәшкил итә кара металлургия. Кара металлургия, төсле металлургия, ювелирлык эше һәм шүлмәк ясау эше. Алтын Урда һәм аңа кергән территорияларның күбесенең халкы күчмәннәр, кочевой мир. Анда инде менә бу сарык кәҗә, сыер тегесе бусы асрыйлар бит. Тире эшкәртү. Урыска караганда, допустим, башка дәүләтләргә караганда, аларда шулай булырга тиеш инде. Алга киткән. Ирлегелектән бу традиционный килә инде, хуннардан башлап. Әле аңа тикле кайда дала, кайда күчмән, алар башлыча бит терлек асраганнар һәм шул терлектән алынган продукцияны эшкәртү белән шөгыльләнгәннәр. Аларның монда инде 1000 еллык традициялары бар.
Һәм аның терлекчелек продукциясын күн эшкәртү монда бик алдынгы урыннарда бик нык югары үскән була һәм продукцияны шулай чит илләргә дә чыгарганнар булып чыга инде. Саха была, да? Чтобы обрабатывать саха была, да? Вот Златарда бренди технологиялар уйлап-чыгардылар, яңа технология, не то что в Болгарии, а вот Златарда было, или они вот Неста Булгарда булган шунда? Юк, Булгарның булай да бик үскән иде, игенчелек технологиясы. Шуңа күрә яңа нәрсәләр юк монда. Яңа нәрсәләр юк. Монда единственное һөнәрчелекне алсак инде. Һөнәрчелекне алсак. Кара металлургия, тимерне эшкәртү күптәннән килә, әмма корыш безнең якларга шул монголлар чорында килеп чыга. Корыш түгел, шуен. Корыш бит сталь була, тегесе шуен чугун инде. Чугун. Вот. Аннан соң менә мин карап утырдым, бик яхшы китап. Рөстәм Нәбиев. Иштәнегез бармы, юкмы? Рөстәм Фәнисович Нәбиев. Ул юридический институтмы бар иде. Хәзердә бармы? Шунда эшләде инде ул. Шунда эшләде. Докторлыкны яклады менә Алтын Урданың не буенча, экономикасы буенча. Һәм бик яхшы элек игътибар ителмешрәк килгән темаларга кирип китеп, лингвистика. Менә сәүдә өлкәсендә татар терминнары, менә бу металлургия, ювелирлык, бигрәк тә киез эшкәртү, тире эшкәртү өлкәсендәге терминнар, инструментларның исемнәре, аларның бөтен акча, бөтенесе урысларга һәм алар аркылы күрәсең инде, бәлки турыдан-туры Европа илләренә дә таралган икән. Хәтта Европа илләрендә менә шул безнең Алтын Урдадан, Алтын Урда халкына килеп кергән терминнар бар. Менә бу алтын дигән нәрсә, аның бөтенесе белә инде, алтын. Аннан соң пул, акча, сәүдәдә теге бакыр акча, тиенле, вак акча, пул. Полушканнан килеп чыга. Тагын бер сүзне мин һаман онытам, аны мин язып алып килгән идем. Ул бик кызык сүз. Русларда бар ул, хәзер кайбер диалектларга гына сакланып калган икән. Ул неберчинка дигән сүз. Неберчинка. Бер тиен акчам юк. Ни бер тиен. Неберчинка. Менә шундый формуларда ни одной копейки формасында шундый сүзләрдә кирип калган, хәтта татар ниләренә, то есть урыс теленә. Теге казначейларны элек урысларда, летописларда сакланып калган дәфтәрдар. Казначей дәфтәргә язып бара торган булган дәфтәрдар, ул инде профессия, дәфтәрдар. Вот. Бирка, сум, билет. Билет. Ул тоже татар сүзе икән. Мен нәрсә, менә яңа технология дигәннән кара металл кыю, кара металлургиядә вот. Монголлар чорында без биләрдә, башка җир шул ук Булгарда ачылган металл кыю пишләре, горннар бар. Алар бик зур түгел горннар. Теге руданы ваклыйлар да, бераз жуалар, теге шит нәрсәләрдән арындыралар инде, киптерәләр, аннан соң шул горннарга нидер, башта күмер, аннан бер катлам күмер, аннан соң руда,
вакланган, тагын күмер, тагын руда шулай иттереп куялар менә бу печләргә, салып куялар. Печләрнең биеклеге 50-70 сантиметр. Ну, күп булса, шул 1 метрга җитә торгандыр инде. То есть бик кичкенә алар. Менә бу ягып, аны эреткәч инде, металл алгач, ул печләрне яңадан сүтәләр дә, яки бер кырын анда сүтеп, шуннан металл алалар инде. Крица алалар. Алтын Урдашырында ул печләрнең биеклеге 2,5 метрга җитә. 2,5 метрга. Ягъни бу үзенә күрә яңа технология була инде. Мине тагын бер нәрсә шаккатырды шул археология өлкәсендә инде. Евгений Михайлович Пигарев дигән бер бывший аспирант инде, хәзер ул яклады кандидатская диссертациясын. Мен аның оппоненты идем. Һәм ул өйрәнгән сарайда Селитренное, по-моему, городище. Селитренное ул борынгырак, Эстерхан янында. Но старый сарай. Сарай Бату. Вот. Или сарай Аль-Махруся. Теге тел белән ниткәндә. Вот менә шунда казу эшләре үткәреп, бу гончарное дело дигән нәрсәне өйрәнгән иде. Аны бит шүлмәкләрне формалаштыралар, теге лепить итеп куялар, аннан соң яндыралар. Менә бу яндыру гончарный горный була инде. Гончарный горный. Мин үзебезнең менә бу биләр, анда да гончарный горный, мәсәлән, Болгарда ул артык зур түгел, Домонгольский чорда. 2-3 Бүт горын булырга мөмкин инде, андыйлар бар. Безнең биләрдә аның территориясы күпме? Мин 1 гектар шамасы дип әйтәм инде. Немцан Кокорин Мәскәүдән килеп тикшергән инде, ул 3 гектар шамасы ди. То есть зур, ул целый квартал биләрдә алып тора инде. Биләр суы, билярка янында. Хәзер ул әйтәм бит Пигарев диссертация язган, тикшереп бөтен материалларны, монда килде ул якларга, мен оппонент идем. Просто шаккаттым. Чөнки менә бу Селитренное городищеда ул слобода, гончарная слобода. Ул завод кына микән әле, белмим. Менә шаккатырлык нәрсә эме? Аның озынлыгы берничә километрга сузыла. Уйлап карагыз, берничә километрга сузыла. Һәм яхшы сакланган горыннарында бар. Ул горыннарның берсе фотога төшереп мен нигә дә куйдым әле теге магнитка ябыштырып куялар бит холодильникка. Шунда холодильникта әйбәт сакланган. Менә монда да 2,5 метр шамасы аның биеклеге, зур горыннар. Шул тикле яхшы яндырылган инде. Ягъни мәсәлән, монда да үсеш, ул комплекс заводов кебек. Менә мин сразу шуны укыгач карап әйтәм, бу теге Свердловскийда бар бит Уралмаш завод, әйме. Шуны күз алдына китердем. Уралмаш заводының кайбер җирләр мин үземнең дә күргәнем бар. Безнең туганнар, әтинең сеңелләре, абыйлары шунда эшләр гомер буе инде. Шуңа күрә күз алдына китерәм. Шуның белән чагыштырдым. Ул бит бик кызык нәрсә үзенә күрә. Экономиканың никадәр үскәнлеген күрсәтеп тора ул. Күрәсе, черный металлургия, әйме, һәм гончарное дело. Гончарное дело. Теге ювелирлык инде. Ювелирлык. Ансы шулай ук. Ювелир әйберләре алар казу эшләре вакытында артык күп табылмый. Теге кичкенә алка төшеп китә, ялгыш, әйме. Теге кыйммәтлерәк әйберләр алар бит төрле сугыш белән килсәләр платформасында яшереп куялар. Аннан соң аның хуҗасы или үлә, или
башка бик күп ниләр, хәзинәләр табыла, әйбер хәзинәләр. Менә шул хәзинәләр дә килеп чыккан әйберләр күп. Шул әйберләр негезендә генә күз алдына китереп була инде ювелирлык. Ул шаккатмалы. Шаккатмалы. Менә сезнең муенса бар бит, шундый формада ниләр бар, алтыннан, матур асыл ташлар белән безәлгән. Аның соңгы елларда бик күп альбомнары чыкты. Петербургда күп саклана инде, Эрмитажда, шул Эрмитаж байлыкларын альбом формасында чыгардылар. Крамаровский бик зак еллар эшләгән кеше инде Крамаровский ниде, Кырымда казып. Вот. Марк Крамаровский. Ягъни менә шул әйберләргә карап, күз алдына китергә була инде ювелирлык сәнгатының үсешен. Алар шулай ук чит илләргә дә чыгаралар бит. Чит илләргә дә чыгаралар. Тагын нәрсә, һөнәрчелек белән бәйләнгән. Менә бу гончарный производство дип әйттек бит. Бусы әле аның ул тикшерде гади чүлмәкләр яхшы торган. Аларның ассортименты бик киң инде. Чүлмәк, кувшин, миска, тарелка, тегесе бусы төрле формадагы, төрле функциональный назначениедагы. Анда бик югары үсешкә ирешә инде менә бу поливная керамика дигән нәрсә. Поливная. Аны стекловидный, пиалага ошаган ни белән каплап алалар инде өстен. Күз алдына китерәсең син. Глазурь, әйе. Поливная дип әйтәбез. Глазурь. Ул дип исемеге аны ничектер татарча исемендә китеп чыгарганнар иде, уныттым. Мен һич кабул итә алмыйм ул сүзне. Син белмисеңме? Шундый татар энциклопедиясын язганда ничектер ниткән иде. Креш дип. Вообще керамиканы креш дип тәрҗемә итәләр. Керамик мен әйтәм, керамика инде креш дигән сүзне ишеткәнем юк минем. Вот шундый нәрсә. Беренчедән менә бу поливная керамиканы шул тиклем матур бит ул. Ул гаҗәп. Ул һаман да табыла фрагментлар гына түгел. Аның тулы килеш, менә бу кувшиннар, пиалалар, чашалар, флакончикларында әллә инде аларның исемнәре дә бар әле. Бөтенсен белеп тә битермим. Вот. Шул тиклем матур итеп ясалганнар. Беренчедән менә ак, кара, зәңгәр темно синий. Аннан соң менде төстәдиләр әле. Голубая, менә яшел белән фируза төсле. Фируза. Һәм башка төсләр белән бик матур аның гармониясы. Менә шулай итеп ясый белгәннәр. Әмма без монголларны мактыйбыз да, монголлар монда һөнәрчелекне оештыручылар гына. Шул яктан мактарга кирәк аларны. Чөнки кайсы гына һөнәрчелекнең кайсы гына өлкәсен алып карама, анда кемнәр эшләгән. Урта Азия элегилектән дан алган менә шу поливная керамикалар ясау буенча инде бик оста мастерлар булган Урта Азияда. Урта Азиядан китерелгән ниләр, шул поливная керамика безнең биләрдә дә бик күп очрый. Аннан соң Закавказье, Кавказда, Грузия бигрәк тә дан алган шулай ук матур ясалган поливная керамика. Тагында ераккарак китсәк, Иран. Иранда анда ике шәһәр, Кашан һәм берсен оттым. Шул ике шәһәрдә бик каты, бик нык үскән булган инде. Һәм менә шушы үзәкләрдән, һөнәрчелек үзәкләреннән
әсирләрне алып килгәннәр. Аларны куллар итеп тотмаганнар әлбәттә. Бүтән уңай шартлар тудырганнар һәм алар менә шушы производствога, һөнәргә нигез салганнар. Эшли башлаганнар, шәкертләре булган, алар дәшә дәвам иткәннәр инде аларның эшләрен. Һәм Болгардан да килгәннәр. Мин Болгар турында монголларга тикле сөйләгән идем бит инде. Шул тикле матур аларның менә бу гончарная продукция, кызыл, йомшак, теге артык күп түгел орнамент, дәмәк бик кирәкле теге гадилектә ни диләр әле менә шуның кебек инде. Һәм Болгардан да алып килгәннәр әсирләр итеп, әсир һөнәрчеләрне. Һәм алар эшләгәннәр бергә менә. Болгарның үзендә дә табыла. Болгарда поливная керамика җитештерә торган, глазурланган керамика җитештерә торган горннар табылды. Әмма бик күп менә шул поливная керамиканың ничәдер 60-70% үзебезнең җирле поливнаяга караганда да күбрәк читтән китерелгәннәр. Читтән китерелгәннәр арасында менә шул искә төште теге Рей, Иранның Рей шәһәре һәм Кашан. Кашин. Шундый ул савытларның нидә бит? Балчыгы да ак. Шул Кашин, белоглиняная керамика. Аны фаянс дип йөртәләр. Инде фаянсовая керамика. Вот. Читтән килгән Урта Азиядан, Кавказдан һәм бигрәк тә бу Ираннан килгән ниләр импортный посудалар бик күп табыла. Һәм әйткәнчә алар арасында хәтта теге атылмаганнар да бар. Биләрдә дә бар хәтта. Алтын Урда шыры теге мин Алтын Урда биләре. Биләр җимерелде дә юкка чыкты дип әйттем бит. Аннан 3 километр ераклыкта теге биләр Золотардынский бар. Менә шуны казыганда табылган нәрсәләр биләр музеенда хәзер дә саклана. Теге нидә экспозициягә куелган алар. Вот. Аннан соң һөнәрчелек турында сөйләгәндә мин яңа ни дип әйтмим инде өлкә пиала ясау. Пиала ясау өлкәсе. Менә пиала ясау безнең Болгарда килеп чыга 11-нче гасырда. 11-нче гасырда монда аның башка төрле истоклары теге биләр пиалашылары әйтик монда килмәгән. Чөнки Урта Азияда ул безгә караганда югарырак үскән булган пиала ясау. Менә шуннан килгән һөнәрчеләр булгандыр күрәсең. Һәм нидә инде менә бу Хулагу дәүләтендә шул Иран килеп чыга инде, әйме. Вот анда бик яхшы үскән булган алардан килгән. Аннан соң Италия читтән килгән һөнәрчеләрдә эшләгән. Һәр хәлдә безнең Болгарда бит пиаладан нәрсәләр ясыйлар иде. Тәрәзә пиаласы, рюмкалар, банка, хәзерге менә банкаларга охшаган савытлар. Алар бик юка. Хәзерге банкалар бит калынрак була инде. Булар юка. Һәм тагын берничә төрләндә әйткән идем, химия приборлар, шунда пробирка ашаган аламбиклар. Монда ассортимент киңрәк инде, әлбәттә. Матур, бик матур итеп ясалган ниләр бар, пиаладан әйберләр бар. Һәм аларның кайберсе шулай килеп җиткән безнең көннәргә тикле. Вот. Аның технологиясе икенчерәк төрле, югары үскән технология әйтергә кирәк. Югары үскән технология. Әйткәнчә ул бер караганда бик теге гади производство пиала ясау. Аның өчен ком кирәк тә көл кирәк.
Әмма пропорциялар һәм башка нәрсәләр дә әлбәттә кушканнар, аның белән генә түгел, видимо. Вот. Ну, менә бу өлкәдә яңалык булган инде Алтын Урда чорында. Һәм тагын бер яңалык, анысы мин шулай ук татарчасын белмим, ничек анда бит архитектура, төзелеш, строительное дело бик нык үсә инде. Монда шулай ук монголлар бит алар аттан башка бер нәрсә белми. Сугыш эшен белә инде. Но оештыручы, видимо, яхшы булган. Оештыручы яхшы булган. Шул тикле зур-зур мавзолейлар, мәчетләр, башка төрле яшәү, жилые дома, жилые здания, патшаларның, ханнарның резиденциялары, допустим, алар булган бит инде. Һәм менә бу мәчетләрне бигрәк мавзолейларның тышкы ягын ниткәннәр, тышлап алганнар плиталар белән, изразцы дип йөртелә ул. Менә шул лазурь, поливные плитки дип йөртергә була инде аларны. Шул төкле гаҗәп матур инде алар. Бәлки шулайдыр, мин басмадым да. Мин гаебем юк. Шул тикле сән күргәнегез бар инде, музейларда аңа игътибар итмеше мөмкин түгел. Аннан соң бит менә хәзерге мәчетләр матур безнең, әмма ләкин барыбер теге шәрнең мәчетләренә барып җитми матурлык ягыннан. Мәтәш мынтып куйганнар икән мине. Нәрсә дип торам. Матурлык ягыннан. Менә күз алдына китер Азәрбайҗан, Урта Азия, Бухара, Самарканд, анда бит сакланып калган шул чордан һәм теге 15-16 гасырлардан инде мәчетләр. Никадәр матур анда. Шул тикле матур бит инде тышланган шушы плиталар белән, изразислар белән. Вот. Әле израисларга бит язылган, Коръәннән сүрәләр түгел инде, аерым аятлар язылган. Шул вакытта бик танылган, дан алган шагыйрьләрнең әсәрләреннән, шигырьләреннән изекләр китерелгән. Менә шундый нәрсәләр бар. Кстати, Казан ханлыгы чорында да менә Казан ханлыгы чорындагы таш, кабер ташларында шул Алтын Урда чорыннан калган традиция дип саныйм инде мин аны. Алгы ягына түгел, ташның менә бу кырларына язганнар шигырьләр язылган. Анда бер тапкыр случайно инде реставрация ясадылар бит, 1000 еллыкка Благовещенский соборда. Шуның бер ишек булган, ишек өстендә кабер ташы. Без шул кабер ташын алырга күпме тырыштык, бирмәделәр. Бу рөхсәт итмәделәр. Кабер ташын алып, укып, яңадан куярга. Бәлки менә кабер бик вакланган кабер ташлары, фрагментлары, обломклар табылды. Мавзолей, ханнар мавзолейын казыганда. Бәлки шул мавзолейдан алып куелган нәрсәдер, Менә бит югыйса инде без бик Благовещенский соборы бит ишелеп төшми инде ул бер ташны алганнан. Алдыртмадылар. Ләкин аның кырые күренеп тора. Теге бок. Андан кем укучылар әйткәндә ниндидер хәзер белмим, бер шагыйрьнең шигыре язылган булган кырына. Менә шигырьләр язу шулай күрәсең инде Алтын Урда чорында килеп чыга. Шул мәчетләргә, мәчет кырына. Вот. Менә шундый нәрсәләр бу инде һөнәрчелеккә карый. Теге ни әйттем инде тире иләүманда. Аны в основном инде бик матур итеп тире иләүдә кемнәр монда өйрәтүче, укытучылар. Әлбәттә булгарлар. Кыпчаклар бәлки булгандыр. Кыпчак халкы. Урта Азияда ул тикле үскән нәрсә түгел, ул кожевенное дело. Башка җирдә түгел, безнең булгарлар инде аларны өйрәткәннәр. Һәм ул продукцияны күбесенчә чит илләргә чыгарганнар инде. Вот.
Хәзер шулдыр инде башка ниләрдә була, һөнәрчелектә. Һөнәрчелек бит ул бик күп. Нәрсәне алып карама, шул һөнәр тегүчеләр дә булганында, корал ясаучылар да булган. Шул Булат дигән сүз мәсәлән, ул яхшы кырыш Алтын Урда чорыннан калган, бөтен Көнчыгыш Европага түгел, Көнбатыш Европага да килеп кергән ул Булат. Булатное железо дигән нәрсә. Корал ясау, тагын башка төрле көн күрүш әйберләре ясаулар бөтенсе булган инде. Вот. Хәзер сәүдә. Сәүдә. Менә әйттем бит, икътисад тарихын башлыйлар гадәттә сәүдәдән. Чөнки Алтын Урдада һөнәрчелек түгел, игенчелек түгел, тирлекчелек түгел. Нәкъ менә икътисадның нигезен сәүдә тәшкил иткән. Сәүдә тәшкил иткән. Моның булган сәүдә үсешендә инде билгеләп үтәргә кирәк. Объектив сәбәпләре һәм ал шартлары әйтергә кирәк. Предпосылки. Объектив һәм субъектив. Объективка нәрсә керә? Беренчедән, карагыз сез, Алтын Урда кулына нинди территориялар эләкте? Әйме. Беренчедән, Урта Азия. Электән аның һөнәрчелеге дә булган яхшы, һәм сәүдә дә, әлбәттә. Сәүдә. Электе безнең Идел Булгарстаны. Элеклектән шулай ук икътисадның нигезен үк тәшкил итмәсә дә сәүдә, әмма бик күп илләр белән сәүдә иткәннәр, һәм шуның нәтиҗәсендә Болгар турында язмалар да килеп җиткән концов. Әгәр дә сәүдә булмаса, безнең гарәп тарихчылары Болгар иле белән гомумән кызыксынмаслар иде, һәм язып та җибәрмәсләр иде. Болгар шундый шәһәр, тегесе мондый, алар шуның белән шөгыльләнә, шундый әйберләрне саталар, шуларны сатып алалар дигән нәрсәләр бит. Алар бөтенесе гарәп географлары төзегән китапларда сакланып калган. Ул китаплар сәүдәгәрләр өчен төзелгән. Үзебезнеке сакланып калмаган бит документлар. Шуңа күрә әйтәм мин. Кайбер чакта менә Болгар Бухара дуэты дигән нәрсә бар. Шундый термин. Аны кемдә искә ала, менә ягына әйттем бит. Золотая Орда в 14 веке. Проблемы экономического развития дигән китап ул. Таткинигездә та чыкты, 12 елда чыкты ул. Ягына әйттем бит, юридический нидә эшләде дип. Нәбиев Рөстәм. Ул да телгә ала. Болгар Бухара. Ягъни монголларның кулына менә шушы ике ни эләгә, бик алга киткән өлкәләр эләгә. Аннан соң аларның бит карагыз, бу ни диләр әле, яши торган урыннар, географическое положение димәсәң инде, әйме нинди уңайлы. Идел, Кама, Болгар иле урнашкан территория, уңдырышлы җирләр, һәм башкалар. Ягъни сәүдәнең үсеше өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Икенче яктан Урта Азия. Урта Азиядан Бөек Ефәк юлы үтә. Бөек Ефәк юлы монголлар кулына эләгә. Әле тагын Кавказ, Закавказье яклары бар бит. Кавказында, Северный Кавказда, Дагестаннан башлап, хәзерге Азербайҗан, Әрмәнстан, Грузия җирләре. Аларда бит заманында алга киткән халыклар булганнар, дәүләтләр булганнар. Һәм сәүдә өчен бик уңайлы урында урнашканнар.
әйтергә кирәк, менә бу шушындый территорияларның монголлар кулына эләгүе үзе үк инде монголлар өчен теләмәгән очракта да сәүдәнең үсешенә китерер иде. Менә бу объектив сәбәпләр сәүдәнең үсешенә ярдәм итә торган инде. Халыкара сәүдә юлында урнашкан булуы. Мен әйткән идем бит инде, Бөек Ифәк юлы, әмма Кытайдан башланып, почти Испанияга тикле килеп җитә торган бер юл ул. Аның төньяк тармагы Бөек Идел юлы. Әле ул Бөек Идел юлы бит туташа Кама, ансы Северный пушной путь дип йөртелә, Кама. Хәзерге нидән Әл-Идриси телгә алган дигән идем, Болгар Киев юлы. Киев аркылы көнбатышка юл сухопутный. Менә шундый узел демәсәң инде. Торговых путей. Бөтенесе сәүдәнең үсешенә ярдәм итә. Субъектив ал шартларга, или субъектив сәбәпләргә кирсәк, монда опять без мактарга мәҗбүр Алтын Урда ханнарын. Алар аңлап ала, что к чему, әйбәт урында урнашканнар һәм сәүдә бик табыш китерә торган нәрсә ул. Табыш китерә торган нәрсә. Шуңа күрә алар нәрсәгә игътибар итәләр? Беренчедән, юлларны без һаман да Россиядә беренче проблема бар, шуларның берсе юллар дип, икенчесе дураклар күп дип. Ул юлларга менә игътибар итәләр ханнар. Хәтта таштан салынган юллар була ул вакытта, таштан салалар. Аларның беренче хәтта космостан караганда археологлар ачыклады Урта Азия. Хәзерге көнгә тикле сакланып калган ди, фрагменттарны булса да, шул юллар. Алтын Урда чорында салынган. Аннан соң бит кайбер чакта Иделне алып карагыз, Каспийдан күтәрелә безнең Казанга Идел юлы һәм параллель рәвештә Кәрван юлы бара. Ягъни сухопутная дорога, сухопутный дөяләр белән алып килгәннәр. Икесенә дә игътибар бар. Әгәр дә кирәк булса Иделне кишәргә или башка елгаларны кишәргә күперләр дә төзегәннәр. Чөнки хәзерге көннәргә тикле килеп җитмәсә дә аларның калдыклары, язма чыганаклар бар, күперләр, разный переходлар турында ниләр, язмалар сакланып калган. Бу беренче, значит, шул тикле яхшы юллар булган. Яхшы юл әле ул эшнең яртысы гына. Мин сезгә әйткән идем инде. Сәүдә карваннары аны тупларга кирәк. Һәм товарны теге пункт назначения исән-имин килеш алып барып җиткергә кирәк. Ул вакытта бит теге пиратларны без беләбез, сухопутный пиратларда булган бик куркыныч нәрсә инде. Безнең Мөхәммәд пәйгамбәребез дә бит башта Хәдишәгә өйләнеп, әле аңа өйләнгәнчегә тикле бераз кәрваннар белән йөри бит. Сәүдәгәр булып. Улан бит сразу сәүдәгәр итеп алмыйлар, кәрван саклаучысы итеп алалар аны. Алар бик коралланган була. Монда ханнар беренчедән төрле указлар, законнар чыгарып инде
кәрваннарга теге талаган кешеләргә или үлем, или башка төрле җәзалар бирә торган булганнар. Вот. Аннан соң инде просто ул грабительләр перестали грабить формасында. Төрле куркып шул нәрсәләрдән. Тыныч. Һәм менә ул нәрсә чит илләрдән сәүдәгәрләрне үзенә тартып торган Алтын Урдага. Инде теге вакытта әйткәйдем, кәрвансарайлар турында, әйме? Кәрвансарайлар. Безнең якларда аңа артык игътибар итмиләр. Кәрвансарай булган дип уйлыйбыз инде без. Ул шулай булырга тиеш инде. Кайсы шәһәргә киләләр сәүдә итәргә, анда сәүдәгәрләргә торырга урын кирәк бит инде. Кунакхана формасында товарларны сакларга ниләр, сооружениялар, ниләр, сарайлар әйтергә кирәк. Алар булган. Әмма по дороге, хотя искә төштем, шул Әл-Идриси, әйме, анда бит Болгар белән Киев арасында 20 манзил булган диләр, булган дип яза ул. Ягъни бер тәүлек бара, аннан соң ял итәргә туктый. Менә шул манзил урыннарын бит безнең экспедиция Халиков Моци җитәкчелегендә таптылар инде 20 кәрвансарай булгандыр инде ул җирләр. Һәм шушы традиция, видимо, үстерелә Алтын Урда чорында да. Яхшы кәрвансарайлар була инде, качественный, люкс. Әйтергә кирәк, мунчалары белән, шуңа күрә гаҗәп түгел. Аннан соң тагын бер нәрсә, анысы инде шулай ук менә субъективный фактор. Субъективный фактор. Анысы шаккатып язалар инде итальян сәүдәгәрләре. Гомумән бит Кырымның иң көньягы, менә без барабыз пляжга, иң көньяк теге Кара диңгез буйлап. Ул җирләрнең бөтенесен бит итальян сәүдәгәрләре үзенеке итә инде әйтергә кирәк. Хәтта Алтын Урда чорында да алар бирмиләр. Алтын Урда ханнары алар белән махсус договор, килешү төзеп яшиләр. Менә Генуя һәм Венеция сәүдәгәрләре. Менә шул Генуя һәм Венеция сәүдәгәрләре язып калдырган документлар саклана инде. Алар шаккатып язалар. Как так? Башларына сыймый тегеләрнең. Мин сезгә әйткәнем бар, чөнки ул минем дә башка сыймый, һәм сезнең дә башка сыймый. Таможня, тамга. Таможня күпме сәүдәгәрләр түләргә тиеш. Теге алмуш турында сөйләгәндә мин әйткән идем, әйме? Алмуш үзе каршы ала сәүдә карапларын һәм һәр 10-ның берсен, ягъни 10% ала инде, товарның 10% ала. Монда 3%-тан алып 5%-ка текле. 3-5% всего. Вот. Кайбер шакта ди, или елның кайбер сезонында инде 1,5%. Бу бит вообще теге көз алдына китереп булмый, хәзерге белән чагыштырганда. Вот. Менә шундый хәл бу сәүдә белән. Әлбәттә, бөтен яктан Кытайдан башлап, Һиндстан, Орта Азия, Иран әйтергә кирәк, хәтта Иран белән анда ниләр була проблемалар. Чөнки Иран бит Алтын Урда составына керми, Хулагуитлар дәүләтенә керә. Вот. Анда артык рөхсәт итмиләр, әмма ләкин барыбер Шыңгызилар бит нитә инде. Ираннан да киләләр монда. Көнбатыштан, Италияны әйткән дә юк инде. Алар артык ерак түгел, чөнки менә бу хәзерге Германия тирәләреннән аннан да киләләр. Аларның бөтенесенең ниләре сакланып калган, әйберләре генә түгел, язмалар һәм археологиядә
печать кебек, пломба. Западноевропейская пломба. Тюк, допустим, туқыма, шуны бәйләп қоялар да, ашмасыннар деп, пломба салып қоялар. Шул пломбалар сақланып қалған. Бик көп алар табыла. Менің досының театр тарихы бойынша білгеш Арсланов, Гали Арсланов. Шуның малайы яқлады көптен түйлігінен. Алтынорда һәм Европа, Западный Европа арасында бәйләнешләр дип. Археологик материалларга таянып. Кызыклыгына нәрсә килеп чыкты. Ягъни теге бер яктан итальян язма чыганаклар, икенче яктан археология чыганаклар, алар бөтенесе дә сәүдәнең үсеше турында сөйлиләр әлбәттә. Нәрсәгә шаккатканнар? Процент эс. Әйе. Чит илләрдә күп микәнен белмим мин. Аларда югары булгандыр инде. Монда бит. Мен сезгә бер мисал китергә инем хәзерге вакытта, әйме? Элегрәк ул анда теге әле яңалыкка өйрәнеп җитмәгән вакытта 90-нчы елларда Германияга китеп анда Германияның үзендә сатып алдылар машинаны да. Эшсез анда чөнки. Безгә караганда, безнең ладаларга караганда иң әйбәтләре дә эшсез. Монда кайтып җиткәнче аларга таможня түләргә кирәк бит, налог. Бездә сатып алга караганда кыйммәтләргә чыгышым килмәгән. То есть бик күп түләргә кирәк таможня сборы дип әйтелә бугай ул. Вот шундый нәрсә. Бу булды безнең сәүдә, тагын нәрсәләр. Нәрсәләр алып киләләр, нәрсәләр алып китәләр формасында инде. Безнең Булгардан икмәк һәм мех. Мехлы алар үзләре җитештермәй. Ана шул югырайшы төньяк халыкларыннан алдалап, юлдалап формасында аларга кадак алып бара. Инде Соболь, манда ниндидер шул тиреләр алып киләләр. Аларны саталар. Ул мехлар инде теге көньяк халыкларында, патшаларында зур бәя тора. Менә ул ханнар үзләренең хатыннарына. Әле бардыр вакыт. Әле 5 минут. Нинди 5 минут кына? Ярар Алиса. Инде сораулар бар бит әле. Ярар, хәзер битерәм. Шул вакытта корал. Безнең Булгар коралы бик нык макталган. Корал тимердән ясалган. Тимер кораллар сатуга чыга. Әмма керамик эшләмәләрдә чыга сатуга. Ягъни һөнәрчелек беренче чиратта, мин әйтер идем. Үз куллары белән эшләнгән. Мех байгына ул әмма игенчелек һәм һөнәрчелек продукциясе барыбер теге экспортка чыга. Ни өчен әйтәм мин? Электә 15-16 гасырларда Новгородның сакланып калган, Новгородтан нинди товарлар чыга көнбатышка. Алар табигать байлыгын чыгаралар инде ди. Хәзер дә шул дәвам итә бит. Табигать байлыгы дигәннән нәрсә ул? Шул мех һәм воск, балавыз һөнәрчелектә кирәк нәрсә икән ул. Теге свечалар ясау өчен, теге пиала ясау инде дә кулланыла бугай ул менә шундый нәрсәләр. Аннан соң тагын әллә нәрсәләр бар инде. Бауларында шундый нәрсә. Аннан соң менә минем өчен кызык тоелды инде Пермь якларыннан Венеция заказы буенча бу. Венеция сәүдәгәрләре монда бит, әйме? Венеция бит булган юкмы? Бармы? 18-нче гасырдан соңгы җырлар, по-моему, юктан да. 1956 елдан да
бір кирпич бина төзеп қойғаннар, яңа вокзал. Қалғаннары бүтінісі бұрынғы. Һәм ул биналар тұра субайлар, свайлар. Негізін свайлар тәшкил итә. Менә шул свайлар өчен бик яхшы агач икән Сибирдә үсә торган нарат карагай. Карагай. Пихта дип йөртелә ул. Вот. Перим якларыннан алар язалар. Перим якларыннан шул бүренеләрне алып килеп Италияга, ул северо-восточный частінде Италияның Венеция. Шунда җибәрә торган булганнар икән. Вот. Менә бу кызык нәрсә. Шатлар катарсың. Агач. Хәзер сырамыйча гына алалар Кытайлар. Вот. Хәзер моны бетереп мин налоговый система турында сөйләрләрме сезгә? Юкмы? Бір-екі мисал гына китереп кетәм. Чөнки ул тоже бик кызык, Чөнки элек бит әйтәләр иде, монгольский ига бөтен бетерә инде. 2 жылдан соң да һәм монгольский, хәзер дә монгольский ига диләр. Ягъни бөтен канун суырып ала. Орысларның. Шундый мәкаләләр дә басыла. Менә мин хәтерлим ученые записки, әллә Красноярский, әллә университетның бер Попов, Петр Николаевич Поповның мәкаләсендә имеш ел сайын 13-14 мең сумлык не биргәннәр, дань түләп торганнар урыс князьлекләре нигә? Ханнарга, сарайга. Һәм бу көмешкә, сереброга күчереп исәпләгәндә якынча 30-40 тонна серебро имештер. Менә күрәсез. Формасында. Шул ук нәрсәләр белән шөгыльләнә башлады, Аллага шөкер, Сергей Михайлович Каштанов. Мин бер тапкыр моны әйтеп киткән идем. Заманында без ничәнче курстадыр инде 3-тә, 4-тә укыганда Каштанов безгә лекция укырга килгән иде. Мәскәүдән пединститутка карагыз. Кемнәр безне укытты. Ул бөтенләй икенче төрле фикергә килә. Һәм хәзерге вакытта, в общем, ул нәрсәне яратмыйлар тарихчылар. Беләләр, әмма язмыйлар. Чөнки язсалар, Каштанов кебек нәтиҗәгә киләләр. Каштанов булай ди. Килеп җиттегез миндә. Хәзер бетерәм. Шул тикле күңелне мин генә юк. Булай ди. Менә бу көмешкә күчереп исәпләгәндә ди, 7 килодан артык түләмәгәннәр ди. Каянда тонналап, 7 килодан артыграк. Мәсәлән, Рязанский княжество, Ростовский княжество ди. 1 елга түләргә тиеш булган фәлән акча, шул нигә күчереп исәпләсәң, көмешкә күчереп исәпләсәң, 200 грамм көмеш. Аларны да әле көмеш белән алар түләми бит. Бу эквивалентын гына әйтеп күрсәтәм мин. Аларны түләгәннәр мех белән. Мех җибәрә торган булганнар. Һәм таң кызык нәрсә, ансы безнең түгел, урыс галимнәре үзләре хәзер менә шушындый фикергә килделәр. Алтын Урдага бөтенләй икенче төрле күз белән карап. Алар Алтын Урда хакимнәре менә бу налог алганда bir йорттан доходның 1,2%-ын еллык доходның bir хуҗалыкның еллык доходның 1,2%-ын якынча алганнар икән.
Доход. Менә хәзер бу нәрсә инде. Безнең доходның ничә проценты зарплатаның китә. Менә шушындый нәрсәләр бар. Дөрес. Тагын бер налог булган для нищих. Монголлар салган налогны. Айрым для нищих дип. Нищилар һаман бар. Бездә андый налогны булуы мөмкин түгел. Мәсәлән, нищилар бар 20 миллион. Олигархлардан, допустим, давайте иптәшләр шундый налог кертегәле. 100 меңнән күп акча алучылар, зарплата алучыларга дип, нищиларга. Анда шундый налог булган. Һәм тагын күчә кызыклы нәрсәләр бар анда. Алтын Урда менә шуңа күрә уникальный дәүләт ул. Бу ничектер бөтен дөньядагы дәүләтләрдән бигрәк тә Көнбатыш Европа дәүләтләреннән аерылып тора. Үзенең үсеше белән дә, ханнарның менә нинди яхшы политика алып барулар белән дә сәясәт. Әмма ләкин инде мин мактадым да нәрсә белән башлап җибәрдем, ул ягыннан башка кирәк. Сугыш, үтереш, тәхет өчен көрәш һәм башкалар һәм 200 ел дигәндә юкка чыга. Импортмы? Импорт туқыма, яхшы ефек. Вино, яхшы посудалар, стеклянные, анда, она шул поливная керамика. Һәм шул тикле күп пользовался спросом диләр инде. Пряности и лекарства. Пряности. Борыш анда тагын нәрсәләр бар. Пряностьны аңлыйсыз инде. Ул Кытайдан, Индиядан китерелгән в основном. Шундый һәм лекарстволарда китергәннәр. Бик күп шундый кичкенә генә флакончыклар табыла. Алар менә лекарстволар, дарулар өчен булган күрәсең. Аннан соң кайбер алтын көмеш әйберләр естественно инде хатын-кызларга ансыз булмый. Гомумән көмеш, алтын, бакыр ише, шундый цветной металл, асыл ташлар алып кайтканнар. Ни өчен? Үзләрендә полуфабрикат формасында да, сырье формасында алып кайтканнар да үзләре эшләгәннәр инде. Менә шундый нәрсәләр килгән. Тагын әйтергә утканмын, менә бу Алтын Урда акчалары, Алтын Урда акчалары. Бит беренчедән алар бөтен территорияда бер аз гына тайпылыш булса, реформа чыгарып үзенә китерәләр. Һәм менә шушы Алтын Урда яшәгән чорда акча нидиләр әле үзенең бәясен саклый. Чит илләрдә мәсәлән акча ышсызлана, фәлән процентка, аның процентлары бар. Галимнәр тикшерә 75%, допустим, Италиядә тегендә фәлән процентка, ә безнеке 5%-ка всего 200 ел эчендә. То есть тотырлыклы акча, гаҗәп дәрәҗәдә тотырлыклы, һәм ул менә хәзерге доллар ролен үтәгән инде. Аны диләр әле. Шундый акча булган инде в общем, доллар формасында. Менә бу да Алтын Урда. Инде аның теге рухи культурасына килсәк, галимнәре, шагыйрьләре, башкалары менә Хатип абый бик яхшы итеп сөйләп күрсәтер сезгә. Ул миннән дә әйбәтрәк сөйли. Бик рәхмәт. Сорау башкаларга да бу мәгълүмат булсын. Төп сәүдә юллары каян узган? Төп сәүдә юллары өчен бик нык көрәшкәннәр. Теге сугышып торганнар бит хулагуитлар белән. Чөнки Ефәк юлы в основном үткән шул хулагуитлар территориясеннән, Кытайдан көнбатышка таба. Безнекеләр инде Алтын Урда ханнары нидән чыгып, Закавказьдан чыгып, хәзерге Азербайҗан җирләрендә сугыш алып барганнар. Теге юлны үзләренә кайтару өчен
төп юл шул булган. Аннан соң Иранның төньягында Термез бит. Тәбриз тирәләрендә сугышлар алып барган. Әмма барбыр икенче төрле юл белән. Монда сатырга ибрең булса, әйме табыла юллар. Барбыр Идел юлы төшеп калмый. Наоборот, нык үсә Идел юлы. Чөнки көнчыгыш товарлары бездә бит азрак була, теге якларга караганда, әйме. Аларның кстати, көнчыгыш товарлар дигәндә, алар бик сыйфатлы була. Гаҗәп дәрәҗәдә сыйфатлы була. Теге кайбер тарихчылар яздылар бит инде, урысларны әйткәндә, вот монгол татарлар килде дә, әйме, стеклодели бетте. Ниләр майоликалар чыгару бетте, тегесе бетте, архитектура бетте, формасында әйтәләр инде. Әйе, бетте. Ни өчен бетте? Чөнки кеше яхшы товар алырга тели. Аларны махсус бетерүче булмады. Алар конкуренция вакытында үзләреннән-үзләре беттеләр. Чөнки көнчыгыштан килде яхшы товарлар. Барыбер хулагуитлар түгел, әйме, безнең алтын урдага күчә, менә бу төп сәүдә юллары әйтергә кирәк, көнчыгыш белән көнбатыш арасында. Менә шулайрак дип язылган китапларда.